рәхмәт. Хәерле көн барчагызга. Безнең әдәбият белемендә яңа терминнар барлыкка килеп тора. Терминнарның яңаруы әдәбиятта яңа жанрлар, әдәби юнәлешләр, алымнар формалашу белән турыдан-туры бәйле. Бүгенге әдәбият белемендә барлыкка килгән атамалардан интертекстуальлек яисә текст-ара бәйләнешләр термины аерым игътибарга лаек. Чит ил һәм рус әдәбиятчылары әлеге төшенчәләрне, аларның әдәби әсәрләрдәге ролен өйрәнүгә игътибарны арттыра баралар. Татар әдәбияты белемендә исә бу өлкәдә тикшеренү эшләре күп түгел әле. Интертекстуальлек терминын беренче тапкыр 1967 елда француз галиме Юлия Кристева Бахтин сүз диалог роман исемле хезмәтендә тәкъдим итә. Ул Бахтинның чит сүз, чужое слово, әңгәмәдәшлек, диалогичность концепцияләренә таяна. Интертекстуальлек турында сөйләгәндә цитата терминына да зур басым ясала. Цитата интертекстуальлекнең бер төре дип әйтә Диләрия Абдуллина үзенең Габдулла Тукай иҗатында Коръәни мотивлар хезмәтендә. Интертекстуальлек термины шулай ук бик күп чит ил галимнәре ягыннан эшләнелгән. Мәсәлән, бу өлкәдә Рифаттер, Деленбах, Гривель, Женет кебек галимнәр эшлиләр. Мәсәлән, Жерар Женет интертекстуальлекнең 5 типын күрсәтә. Беренче төркемгә ул цитата, аллюзия, реминисценцияларны кертә, икенче төркемгә паратекстуальлекне, өченче төркемгә метатекстуальлекне, дүртенче төркемгә гипертекстуальлекне һәм бишенче төркемгә архитекстуальлекне кертеп карый. Шулай итеп, интертекстуальлек ул аерым бер текстлар арасындагы бәйләнешләр, әдәби әсәр эчендә чит текстларның табылуы дип әйтү дөрес булыр. Интертекстуальлек алымын куллану һәрбер әдәби төргә дә хас, шигърияткә дә, прозага да, драматургиягә дә. Әлеге термин инде безнең 19-нчы гасыр әдәбиятында күзәтелә. Бөек шагыйребез Габдулла Тукай шигъриятенә тукталып, интертекстуальлекнең ролен билгеләп үтик. Габдулла Тукай безнең барыбыз да белгән танылган татар шагыйре, тәнкыйтьче, публицист һәм җәмәгать эшлеклесе. Ул Тукай үзенең иҗатында әледән-әле ислам диненә, борынгы әдәбиятка мөрәҗәгать итә. Шагыйрь тудырган образларның җирлеге тарихи легенда, риваятләргә, Коръән сүрәләренә барып тоташа. Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының өлкән фәнни хезмәткәре Нәҗип Нәккаш «Иман берлә Коръән тулган сәдермә» исемле мәкаләсендә Тукайның ислам диненә хас мәсьәләләр белән бик якыннан таныш булуы турында сөйли. Без инде Коръән сүрәләрен шигъри юлларга салып язуны интертекстуальлекнең бер төре булган метатекстуальлек дип атарга булдык. Чөнки метатекстуальлек ул үзенең алда килгән текстны шәрехләү. Тукай күп еллар элек барлыкка килгән текстны Коръән сүрәләренә нигезләнеп яңадан-яңа шигырьләр, әсәрләр тудыра. Мәсәлән, Мигъраж шигыре Коръәни Кәримдәге 17нче сүрә нигезендә язылган һәм шулай башка китапларда риваятләрне дә каватлаган. Татар әдәбиятында Мигъраж, ягъни Мөхәммәд пәйгамбәрнең Мәккәдән Иерусалимга сәфәре, Әл-Акса мәчете күмбәсеннән күккә ашуы турындагы бу популяр сюжет Рабгузиның Кыссасыл Әнбиясендә, Мәхмүд Булгариның Нәгъҗәб Фәрәдисендә дә шулай кабатланган. Шагыйрьнең Кадир кич дип исемләнгән әсәре дә турыдан-туры Коръәнгә барып тоташа. Ул анда Кадир дип атаган 97нче сүрәне шагыйрәне тасвирлап биргән. Шагыйрьнең шигыренең исеме яны Тукай җәяләр эченә Сураи Кадирдән дип язган. Шагыйрь күңел күтәренкелеге, тирән ышаныч, пафос, матур, җиңел тел белән бу кичәне бер монументаль картина итеп сурәтли. Гомеренең соңгы көннәрендә Кляшкин хастаханәсендә ятканда да шагыйрьнең күңеленнән Коръән сүзләре туктап тормый. Һәм инде аның иң соңгы әсәрләреннән булган тәфсирме, тәрҗемәме дип атаган шигыре дә Коръәннең Наср, ярдәм дигән 110нчы сүрәсенә нигезләнгән. Аның гарәпчәдән тәрҗемәсе була яңгырый. Аллаһның ярдәме һәм җиңүе ирешкәнгә син кешеләрнең ничек төркем булып Аллаһның диненә керүләрен күрдең. Шулай булгач үзеңнең Раббыңны макта, данла һәм аннан тәүбә сора. Шулай ук текстта шагыйрьнең Коръән сүрәсен генә үзгәртеп язып калмый, ул анда үзенең фикерләрен дә өсти. Мәсәлән, һич тә бер көч тукталмый, манигы киртәсе булмый аның һәм Мәккәдә ачты бүген якты иманга баб дигән юллар Тукайның үзенең тәфсире, үзенең сүзләре. Алда язылганнар Тукай шигъриятендә чит текст килеп керүенә аермачык мисал. Шулай инде Тукайның мондый типтәге әсәрләр язуның максаты шул. Коръәндә телгә алынган пәйгамбәрләр, алар белән бәйле риваятләр, ул вакыйгаларда катнашкан төрле персонажлар шигырьнең эчләренә бик табигый кирип, тыгыз үрелеп баралар. Шагыйрьнең әйтәсе килгән фикерен үтемлерәк итеп бирергә ярдәм итәләр. Чөнки ул заманның дин тоткан, аның тиешле кагыйдәләрен үтәп барган, Коръәнне, әдәбиятны яхшы белгән кешесенә барысы да бик якын, аңлаешлы булган.
Сатирасының таҗы булган Пишән базары яхут Яңа кисек баш поэмасы да борынгы 10нчы йөздәге шигъри ядкарлардан Кисек баш китабыннан нәзирә рәвешендә язылган. Ә нәзирәне без Резеда Ганиева фикеренә таянып, интертекстуальлекнең тарихи тамыры һәм бер төре дип карыйбыз. Шагыйрь бу очракта 14нче йөзнең героик дастаны Кисек башның сюжетын бөтенләй икенче характердагы сатирик пландагы әсәре өчен бик уңышлы куллана. Тукай рус әдәбияты белән дә кызыксына. Шагыйрь Пушкин, Лермонтов иҗаты белән яхшы таныш була. Аларга ияреп пәйгамбәр шигырен иҗат итә. Тукай бу шигырен язуда Лермонтовның пророк әсәрен файдалануын инкар итми, ә киресенчә шигырьнең исеме ягына җәяләр эчендә Лермонтовтан үзгәртелгән дип куя. Тукайның әлеге шигырен тәрҗемә әсәре дип карарга мөмкин, гәрчә үзгәртелгән моментлар булса да. Интертекстуальлекнең бер төре булган тәрҗемә алымы бу очракта Тукайга пәйгамбәр образына ислам тарихыннан алынган образ сурәтләр өстәп, яңа әсәр тудырырга фикерләрен үтемлерәк җиткерергә ярдәм итә. Мөхәммәд Шина диалог русской и татарской культур в системе литературного образования хезмәтендә киләсе фикерне әйтә. Многие великие поэты обращаются к библейским сюжетам, привлекая внимание читателей к общечеловеческим ценностям. Это можно сказать и о образах пророка Пушкина, Лермонтова и Тукая. Күргәнебезчә, әлегә дипләрнең Коръән һәм Библиягә мөрәҗәгать итүләре тексталар бәяләшкә ачык мисал. Димәк, бөек шагыйрь Абдулла Тукай иҗатында интертекстуальлек алымы шагыйрь әйтелгән фикерне көчәйтергә, әсәрләренә чит текстлар кертеп, үзенә хәтле иҗат иткән әсәрләрне яңача алымнар белән баетып, яңа иҗат җимеше барлыкка китергә ярдәм итте. Һәм әлеге күренеш һич тә Тукайның бөеклеген кимитми, киресенчә, аның белемле, киң кырлы шәхес икәнен дәлилли.